Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Шолуда күп фатирлы йортларны капиталь ремонтлау эшләре тәмамланды. Шәһәрдәшләр эшләр белән канәгатьме? Йөрү куркыныч. Шоллы Холкы Вахитов проспектындагы күпергә зарлана. Ни өчен? Шоллыда күп фатирлы йортларны капиталь ремонтлау эшләре тәмамланды. Төзелеш эшләре агымдагы елның мартыннан сентябренә кадәр алып барылды. Быел барлыгы 102 йорт төзекләндерелгән. Теманы минем хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәмәтова дәвам итәчәк. Быел 4306 йорты капиталь ремонт программасына кертелде. Биредә яшәүчеләр әйтүенчә, йортның түбәсе һәм инженерлык коммуникациясе системасы яңартылган. Ләкин алар ни өчен подъездларның керү төркемен ремонтламаганнарын һәм фасадны җылытмаганнарын аңламыйлар. Обновили кровлю, сделали в подъезде косметический ремонт. Ну, ремонтом мы довольны, чисто стало, красиво, довольны ремонтом. Просим, чтобы нам обновили, утеплили фасад, но пока не утепляют. Может, в скором будущем сделают это. Пришел мастер, швы, вот первый, второй этаж сделал, а стену-то не утеплили. А когда садишься, вот, например, на диване или на кресле к стене, холодно. Вот особенно зимой. Сейчас еще более-менее. А зимой холодно веет. Кровью полностью наш дом уже закончен, мне кажется. Надеюсь, нормально. Протечек не будет. Мы живем на 5-м этаже. Вообще-то вот до дождей, как дожди будут, еще боимся. Протечка будет или не будет. Йортларны капиталь ремонтлау программасы 2043 елга кадәр формалаштырылган. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев билгеләп үткәнчә, 3 елга бер тапкыр ул төзәтелә, ягъни 3 еллык программа төзелә. Һәм һәр ел саен ачыкланган шартларга бәйле рәвештә өстәмә төзәтмәләр кертелергә мөмкин. Эшләр башкарылган проектка туры килмәсә һәм тиешле сыйфат булмаса, алар үзгәртелә, алар өчен финанслау узмый. Если есть вопросы по некачественному проведению, на взгляд жильца квартиры или жильца дома, пожалуйста, обращайтесь, у нас есть управление контроля качества. Я принимаю на личном приеме людей по таким вопросам, лично выезжаю и готов по каждому вопросу отреагировать, приехать и посмотреть. 2024 елга эшләр формалаштырылган, хәзер программа раслау этабын уза. Хуплаудан соң аларның саны һәм нинди йортлар ремонтланачагы ачыкланачак. Илья Зуев билгеләп үткәнчә, 2025 ел планнары белән дә шөгыльләнә башлаганнар. Идарәче компаниялар белән мәсьәләләр эшкәртелә. Алар ремонтның кайда кирәклеген, кайда түбәләрдә су үтә һәм кайда фасадларның туңуын яхшы белә. Айзилә Шаймөхәмәтова, Руслан Бакиров, яңалыклар. Йөрү куркыныч. Шоллы Холкы Вахитов проспектындагы күпергә зарлана. Баскычтан менү һәм төшү уңайсыз, алар җимерелгән һәм авышкан хәлдә. Айзилә Шаймөхәмәтова проблеманы хәл итү юлларын эзләргә тырышты. Оксана Гатаулинага кызы белән бу баскычтан еш йөрергә туры килә. Аның сүзләренчә, җәмәгать транспортына алып баручы юл йыгылу белән тәмамланырга мөмкин. Чөнки мондый баскычтан бару хәтта сәламәт кешегә дә авыр. Мы тут постоянно спускаемся, конечно же, нет. Потому что с ребенком неудобно и можно упасть. Шоллылар әйтүенчә, баскычны инде күп еллар ремонтламаганнар. Мы же постоянно вот сюда ходим, ну это же вообще ужас. Я говорю, сколько лет уже этой лесенке. Вот как мы сюда приехали, это какой год? Мы здесь уже 47 лет живем уже здесь. И вот она ни разу не была, не ремонтировалась ни разу. Ну это же неправильно. Я могу как-то, да, реакция быстрая, но здесь кто-то вот так наступит, вот так. Все. Извини, ты уже не техника безопасности, уже ждет другое место. Это очень опасно. Шәһәр администрациясендә хәбәр итүләренчә, Вахитов проспектындагы күпер астындагы баскычларны ремонтлау юлларны капиталь ремонтлау программасына керми. В рамках текущего содержания ремонтные работы будут выполнены сотрудниками МОППАД. Работы запланированы и будут выполнены до 30 сентября текущего года. Шоллы халкына исә ремонт эшләре башкарылганчы сабыр булырга кала. Айзилә Шаймөхәмәтова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Велосипедтан уңышсыз йығылу хастаханәгә китергән. Ир-ат 2 тәгәрмәчле транспорттан йығылып, бөйрен җәрәхәтләгән. Медицина ярдәме сорап ул соңрак мөрәҗәгать итә. 5-нче шәһәр хастаханәсендә аңа операция ясаганнар. Хәзер пациент үзен күпкә яхшырак хис итә һәм өенә чыгарга әзерләнә. Бүген ул бу турыда безнең төшерү төркеменә сөйләде.
Бүген Ринат чираттагы тапкыр ярасын бәйләтергә килде. Хәзер аның сәламәтлегенә бернинди дә куркыныч янамый, хәле яхшыра. Барысы да 5-нче хастаханә медицина хезмәткәрләре ярдәмендә ди шалылы. 2 атна чамасы легол велосипедтан егылып төшә. Тик аңа ул артык игътибар бирми. Анда сәпиттә егылганнан соң мен сразу килмәдем шул. Сразу авырта башлады. Шуның өчен сразу килмәдем мин. Авырта, ныгытып авырта башлады эш вакытында менә. Эшли башлагач уже. Эшкә чыккач, 1-2-3 көн эшләгәч, менә каты гына авырту килеп чыга башлады. Шуннан соң гына Ират УЗИга барырга карар итә. Егылганнан соң 1 атна үткән. Ринатның бөйрәләре ярылган, ялкынсыну башланган. Ашыгыч рәвештә 5-нче хастаханәдә аңа операция ясаганнар. Бөйрәне алырга туры килгән. Операция авыр булды, 3 сәгать дәвам итте, ди табиб. Настолько тяжелую травму. За 10 лет при травме первый раз убрали почку. Обычно все обходится консервативно, без хирургического вмешательства. Убрали почку ввиду его разможжения. Там органосохраняющую операцию было невозможно выполнить, потому что нечего фактически было сохранять. В почке есть некие такие структуры, где задействованы сосуды, нервы, и вероятность ушивания в тех областях, она фактически сводится к минимуму. Өстәвенә операциядән соң бик зур ялкынсынулар куркынышы булыр иде дип йомгаклады табиб. Хәтта үлем куркынышы да янаган. Әмма хәзер Ринатның тормышына һәм сәламәтлегенә бернинди дә куркыныч янамый. Ул тиз төзәлә һәм тиздән хастаханәдән чыгачак. Шул ук вакытта 2 атна эчендә 3 пациентның бөйрәләре җәрәхәтләнгән. Икесе велосипедта йөргәндә, 3-нчесе мопедтан егылып төшү нәтиҗәсендә зыян күргән. Шуңа күрә медицина хезмәткәрләре хәтта җиңелчә авыртуны да игътибарсыз калдырмаска һәм шунда ук хастаханәгә мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Өметсезлеккә урын юк. 3 ел элек Чаллыда онкология белән авыручылар өчен тормыш энергиясе берләшмәсе оештырылды. Аның катнашучылары бу диагноз белән дә матур итеп яшәп булуын күрсәтергә тырышалар. Төрле мастер-класслар үткәрәләр, үз тарихлары белән уртаклашалар һәм тормыштан ям табып яшиләр. Хәзер алар тагын да югарырак дәрәҗәгә күтәрелделәр. Аларга КАМАЗ мәдәният йортында бина бүлеп бирелде. Анда киләчәктә очрашулар һәм төрле чаралар үткәреләчәк. Теманы Айзилә Шаймөхәммәтова дәвам итәчәк. 2018 елда Гөлнара Гәрәева куркыныч диагноз белән очраша. Шуннан соң 2020 елда ул тормыш энергиясе онкология җәмгыятен булдырырга карар итә. Кешеләргә булышу өчен берләшмәдә дәресләр һәм очрашулар оештырыла. В рамках нашего сообщества проходят различные мероприятия. Наше объединение, оно волонтерское, то есть мы делаем все своими усилиями. Сами проводим различные занятия по йоге, встречи проводим, лекции по питанию, по здоровому образу жизни. Хәзер тормыш энергиясе составында 250-дән артык кеше бар һәм алар барысы да монда үзләренә яңа әйберләр ачкан. Гөлнас Ибраһимова җәмгыятькә 2022 елда килә һәм бу вакыт эчендә үзенең кайбер куркуларын җиңеп, үзенең теләкләрен тормышка ашыра. Монда килгәч, кызларга карадым да, алар шундай шат күңелле, ачык йөзле. Мин үземнең зур гаиләмне таптым. Монда кызлар шундай якыннар, алар һәр вакытта да булышалар, ярдәм итәләр. Бинаны аларга КАМАЗ мәдәният сарае бушлай бүлеп биргән. Бүген аны тәртипкә китерергә һәм чаралар үткәрү өчен җиһазлар табарга кирәк. Ну, как видно, оборудования у нас нету. Нам нужно оборудование, чтобы хотя бы для начала начать проводить спортивные мероприятия, творческие мастер-классы, йога, творческие вечера. Кабинетның дизайн проекты инде булдырылган, әйберләр сатып алырга кирәк. Бу канцелярия товарлары, спорт белән шөгыльләнү өчен келәмнәр, фитнес туплар, стеллажлар, урындыклар, өстәлләр һәм башкалар. Һәм моның өчен битараф булмаган чаллыларның ярдәме кирәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Руслан Бакиров, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. 15 сентября. Органный зал. Маэстро из Вероны, Италия. Паоло Баччанелло. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Продсклад «Победа». Чай «Черный чайный век» 100 пакетиков 122 рубля. Колбаски «Охотские премиум» 250 грамм 85,90. Спешите в магазины «Сибиряк». Только в сентябре скидка 30% на все куртки и пуховики до 74 размера. Проспект Мира, 12А, остановка Медгородок.